فلا يتخذون التسويق ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور مستقيم لهم فيها فاكهة يدعون سلام قولا من ربهم وامتازوا المجرمون. ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين لم يعبدوا هذا صراطي مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون إن كنتم ذكرتم بل أنتم قوم الشيطان. فجاء أقصى المدينة رجال يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Evet. Anladın mı? Yok. Ulan benim kanalımda, radyo kanalı, kanal kanalını sevmiyor. Bilmiyorum artık. إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل الجنة قال ذلك خالقنا بما غفر لربهم كانوا بما أنزلنا قومهم من السماء وما Musulmonlar yana nazaratlar isminden o'zimizning Jo'qon upravleniyadan sizga muftiylar salomlari, Oraza oy bayrami bilan tabriklaylar, sizga Allohning salomlari bo'lsin. Jon salomatligi, jon jon salomatligi, iymonli quvvat har biriga rohat sadaqa tilaydi. Dadamlarning Alloh subhanahu taologa barliq maqtovlari, ulug'lari, hamd salomlari bo'lsa edi. Onam payg'ambari Buxoriy alayhissalom ya yer yuzuna rahmat etib yuborgan payg'ambar Mustafa sallallohu va ummatning ko'nglaridan chiqqan to'xtovsiz salot salomlari bo'lsa edi. Ovozlarni yoqimlaytib, iymon indavon qabul etib, Canlarını salomat g'usl olib, tahorat olib, poklab kelgan, üst boshlarini eng botir kiyimlar kiyib, men de Allohning rahmatiga erishaylik deb Ramazon bayramida shodlanib kelgan musulmon qardoshlarim bilan qiblaga yo'nalgan safda bo'lib, bayt namozini muborak Alloh taolo yurtini masjidga kelgan deb islomda muhtaram aziz qardosh yurtdoshlarim ham og'iztaylar. Allah Teala Bakara surasında Mesele 183. 185. 180. ayetlerinde Ey iman getirgen bendeler! Sizge oraza tutmak farz etildi. Sizden yük olan kişilerine farz tutuyor. Belki siz tevekkellerden olsun. Hesaplı günler ve hakikaten Avrupa yaki seferde olsa sonunda başka günlerde oraza tutar. Endi oraza tutadi, qanday kundan kishi fakir, fakirni osati bilan fidya to'lash. Birov o'z erki bilan ezgulik ishlasa, oning uchun u xayrli o'zini oraza tutib, uni o'ziga yaxshi agar bilsangiz, Ramazon oyida kishilarga qo'llanma bo'lsa uchun, vaqt yo'lni onasi uchun yomonni yaxshidan ayirib o'yratish uchun Qur'on Karim indirildi. Mana shu oyga Ana oraza tutup o'tarsin, og'rigan yoki safarda bo'lgan kishi butun vaqtda shu kunga qadar oraza tutsin. Alloh taolo sizga yengillik tilay, og'irlik tilamay, Көн исәбен тутырып, хак юлга чакырган өчен Аллаһ Тәгаләне олыларга теләй, бәлки сез шөкер итәрсез, ди Аллаһ Тәгалә. Анагыз нәрсә? Безгә ураза тотарга бу аятта Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә Раббул Галәмин безгә нәрсә ди? Иман китергән һәм аны ялгыз гына бер Аллаһ Тәгалә икәнлеген һәм аннан башка бер дә Аллаһ юк дип таныган бәндә ураза тотуны фарыз тиешле икәнлеген белдерде. Дигәннән соң ураза тотуның максатының аңлата башлый. Бәлки сез тәвәккәлләрдән булырсыз ди. Аллаһ Тәгалә әмеренә буйсыну, пәйгамбәргә тыелу, якын туганлык, күрше хакларын үтәүдә булыр, ди Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтте, Коръән һәм ураза кыямәт көнендә Аллаһ колы өчен шәфәгать итәчәк. Ураза әйтер, Эй Аллаһ Тәгалә, мин аны ризык һәм эчемлекләрдән көндез мәхрүм иттем, мин аның өчен шулай ук шәфәгать итәм. Коръән Кәрим әйтер, Эй Аллаһ, мин аны төнлә йоклаусыннан мәхрүм иттем, мин аның өчен шулай ук шәфәгать итәм. Икесе дә Коръән һәм ураза шәфәгать итәчәкләр, ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Аллаһ Тәгалә Әл-Имран сүрәсендә 56 аятта әйтә, Эй Раббыбызның ярлыкавына һәм тәвәккәллеге өчен әзерләгән күк белән җир киңлегендә җәннәткә ашагыз, ди. Хәзер хатыннар, тыңлагыз. Мөселманнар алар бер-берсенә мөхәббәт, шәфкатьле һәм иманлык күрсәтүендә Бер җан, бер тән шикелле. Бер тән кебек. Мөселманнар барысы да бер тән кебек. Әгәр дә бер аларга берсе тәннең берсе авыр булса, бөтен тәндә йокысы сала һәм бөтен тәндә бизгәк тота. Шулай итеп, мөселман өммәтнең дә бер әгъзасы серле авыру булса, бөтен мөселман өммәтнең өммәтенә аның зыяны тия. Сез кайсы сез мөселман була аласыз? Кайсы сезнең кулыгыздан һәм үзегездә башка мөселманнарга зарур булмаса, без хак мөселман булабыз. Әлбәттә, безгә хәер төзелгән була. Кайсы бер вакытта Аллаһның дошманы булган җәннәттә булган шайтан коткысына каршы тора алмасын. Пәйгамбәребезнең нимән килә? Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримнең кешенең көчсезлеген болай әйтә. Кеше зәгыйфь хәлдә яратылды. Моның аятын китерә Иса сүрәсе 28 аятта. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә бер Рамазан аенда ураза фарыз итте, чөнки ураза тоту белән Адәм баласының рухы иман көче арта. Ул шайтан коткаруына каршы тора ала. Чөнки пәйгамбәребез, мәсәлән, әйтүе буенча, ни хәтле адәм баласы күбрәк ураза тотса, шул кадәр шайтанның көче җитми. Пәйгамбәребез әйтә, шайтан адәм баласының кан тамырында йөри, сез шайтан йөри торган юлларны аслык белән тарайтасыз. Пәйгамбәребез Әйтте, һәрбер кешедә кан тамырына шайтан йөри. Сез моны әйтәләр. Иманлы кешеләр кулчагып китә, имансыз кешеләр чыгып та кала. Абу Хурайра радиаллаһу анһу Сәлам. Рамазан ае ингәч, җәннәт капкалары ачыла, тәмуг капкалары ябыла, шайтаннар Балаларга. Шуның өчен әгәр бер кеше Рамазан аенда берәр төрле явызлык кылса, үзе гаепле була, һәм шайтан васваса яки иблис вәсвәсә иттереп, сылтау таба алмый һәм кылган явызлыкларның акланырга юлы юк. Кайбер кешеләр нәфесләрен тыя алмастан, Аллаһ Тәгаләнең рөхсәт итмәгән хәрәмнән тыела алмаган вакытта иманы иманлы бәндәләр ел дәвамында Аллаһының боеруы белән хәләл ризыклардан тыелып, үз нәфесләрен аерым бер үсәлеп кала һәм сабырлыкта өйрәнәләр. Allah Teala iki kitabında Tanzimat suresinde 82. Ayette ayette Öyle İslam için Allah Teala Kur'an'ın demekte Allah'ın nur alıp duran kişi Allah'la bilen dost bulamaz. Allah Teala Kur'an'da İmam suresinde 82. Ayette ise İslam'dan başka ikinci dinle izlenen kişinin kabul edilmez, o ahirette mutlaka. Allah Teala Fussilet suresinde 6. Ayette ise Allah Teala'ya ilgili kişi, hem Müslüman bilen kişinin yaxşı kişi, iyi kişi olur mu? Ebi Umama, Ebu Bekir'de bir bir mesele soragan. Nasıl o iman? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytgan, agar ishlagan yaxshilig'i, izgi ishlariga seni chaqirmasa, yomon nachar ishlariga ko'nglingizda og'irlik kelsa, u mo'min yoki iymonli kishi bo'lasiz deydi. İki rekat namaz okumak, bir üç mertebe tekbir etganda sizda Allohu akbar deb aytasiz. Ne diyecek? Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim. İnna a'taynâkel kevser. Fasalli li rabbike venher. İnne şâniyeke huvel ebter. Allahu ekber. Semiallahu limen hamidah. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Semiallahu limen hamidah. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Allahu ekber. Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber. Velhamdülillah. Allahu ekber. Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve hamd. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme ente senike sen teveccüh Allah'ım. Subhanallah, elhamdülillah, ve la ilahe illallah, ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'khudhuhu sinetun ve la nawm. Lehu ma fis semavati vel ard. Ma لا إله إلا شريك له خير وخالق كل شيء بصير الحمد لله والصلاة والسلام على رسول المجيد اللهم صل على محمد كما صليت ورحمة على إبراهيم إنك حميد مجيد. Bütün maqtavlar Allah'tan. Allahümme entes selam entes tebarek ve cel celal. Allahümme tekelen sebeten siyaman el-Kur'an şuhurun tesbih el-dar nasır kuvvet mukamı ecmaîn. Bütün maqtavlar Allah'tan olsun. Cuma namazları kabul olsun. Allah'a Fatiha. Fatiha. Давай. Emir. Да. Он İhlas Он İhlas Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim ve İhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Садакаллаху. Давай, бери. Как хочешь. Давай. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllin. Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllin. Tamam. Önder böyle. Korkmaz. Yemek al. Sorun. Ne bu? Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu İyyâke na'budu nestaîn. nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim. Amin. Sadakallahu aleyhi subhanahu ve teala amma yasifun ve selamun murselin. Elhamdülillahi ve salatu ecmaîn. Allah Teala seni olsun. Cuma ay bayram namazı okudu Allah Teala. Ramazan namazı okup dua kılabız. Kimse dostlarım, oralarını Allah Teala senin rızalığın için, senin kabullerden bulup, senden sorap Allah Teala öteneriz, günahlarını mağfur etip, onlardan kabul et. İkinci Ramazan aylarından sonra söyle Allah Teala. Ramazan aylarının ecr sevaplarını özümüzün Allah Teala günahlarını götürüp seni yakınayıp, seninle ibadet kılıp, ta da özümüzün Allah Teala İkinci Ramazan aylarından sonra söyle Allah Teala. Senin günahlarını yoktan var etip, yasana civardan cennetten kovulup, yasana sen, ben yasam, özümüzü cennete kırıyorsun. Bütün bizim ibadetlerimize, seninle hoşlanırsak, Yalan imanlı Musa düşer, seni qaytargan Sen Soğuşan to'xtatib, sovuqlar eson qaytib kelgan İslam yo'lida Avvallar bütün Müslüman kişilerine, bütün normal sağlık devletlerine, mescitlerde, zaman namazlarında, bu mescitlerde, darılda, cemaat namazlar o'tkazgan nasib etdi. Kabristan'da olan etiler, elleri olan, Fatma kimler muhtar olan vaktlere, bütün ümit yotganlarında vaktlere, yaşadığım dualarımız kaldırıp, Kur'an'dan onlarla sattığımız diye, onlardan müteyyiden bulup, onların Fatiha'sını yaşar, onların şefaatini yaşar, İslam'da yaşar, Özünün vaktlere, hakkı zamanda, mesela Ramazan'ın şefaat, Kur'an'ın vaktlere şefaat bolsa vaktlere, Şimdi bugün Rabbim aytgan ular sizga şefaat etashaklar, Qur'on Karim aytashak, jana bo'yi Qur'on quvonlarini oraza ular aytashaklar, men bandalarimni ochiqdan tutdim, Alloh taolo ularni şefaat etdim, ularni jannatga kiritib, shu orazalarimiz, Alloh taolo bizga şefaat berdi. Bizga shular qabul bo'lib, shu şefaatga erishib, jannatga kira nasib etdi Alloh taolo. Alloh salomatlik berib, shunda kelgan bayramga kelgan bütün musulmonlar sharaf va salomatlik uzun berib, boyliqlarni ortib, boylik barakatini ko'rib, bolalar baxtini ko'rib, salomatlik berib, uzoq umr berib, bu dunyoda iymon va nasib etdi Alloh taolo. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan Allohu akbar. Bo'ldi namaz qilib, слушай, Allah Teala rıza olsun, Kim kim? Dört kişi Taravih namazı bir ay boyu bitirdik. İkinci yılda namazda biten. Kimler rıza bakıyor, Allah da rıza bulsun. Rıza bak hey. Хәйрулла, мин сиңа тапшырдым. Фитр иман дип атала. Аллаһ Тәгалә. Аны әтиегез кем ясый ди? Ясый кемне? Әтиегез Хәйрулла. Сәлам алейкум. Шуның өчен ышанып яшәйек. Аллаһ Тәгалә китабын укыган, ничек язылган, шулай. Без аны үзебездән уйлап чыгармайбыз. Аллаһ Тәгалә сүзләре әйттек без. Коръән Кәрим сиңа или син яклы була, или сиңа каршы була. Ураза да шулай дидек. Ураза да кабул иткән ураза сиңа шәфәгатьче була. Аллаһ Тәгалә сорай, бу бәндәмне Аллаһ Тәгалә ураза тотты, җәннәткә кертте. Коръән Кәримдә әйтәчәк, бу мине укыды, Аллаһ Тәгалә син аны җәннәткә керттек. Коръән әйтә. Сез Коръән укымайсыз да, үзегез уйлап чыгарасыз да, теге язган, бу язган. Моны син укып алып китәсең. Үзегез уйлап чыгарасыз да, Коръән язылган, Коръән язылган. Безгә бетте. Асамиен дип аталган җәмәгать. Ишеттек һәм буйсындык. Генә бетте. Шул китапның һәрбер сүзенә генә ышанмасаң, берсенә генә син сүзләр ишетеп килгән бөтен мөселман кардәшләрен ата, Уразаларын кабул итеп, гөнаһларын гафу итеп, тагы да икенче Рамазан аена ашарга насыйп итә Аллаһ Тәгалә. Шушы ашка әзерләгән кемнәр күчтәнәчләр килгәннәр, барысына Аллаһ Тәгалә озын сәламәтлек биреп, байлыкларын арттырып, бәрәкәтен күреп, иманны булсын яшәп китәргә насыйп итә Аллаһ Тәгалә. Каберстанда яткан әтиләре, әниләре ягыннан, хатыннары, ирләре ягыннан барысына Аллаһ Тәгалә бездән риза булып, аларның гөнаһларын гафу итеп, кабер газабыннан кабер җәннәт юлына. Алар бездән алга да киттеләр, бездән дә риза булып, безгә шунда Аллаһ Тәгалә хәерле эшләр насыйп, синең ризалыгыңа ирешеп, Мөхәммәд галәйһиссәлам аның шәфәгатенә ирешеп, җәннәттә Фирдәүс нурында безнең барыбызны да насыйп итә Аллаһ Тәгалә. Уразаларыбызны Аллаһ Тәгалә синең өчен тоттык, ураза кабул итеп, икенче елгы ураза айларында да очрашырга насыйп итә Аллаһ Тәгалә. Сугышларны туктатып, саклар исән кайтып, илебезне ислам динендә яшәргә насыйп итә Аллаһ Тәгалә. Авылдашларыбызга, урамда алыш биргән кешеләргә үзеңнең нурыңны салып, күкрәкләрен, йөрәкләренә иман, ислам динендә яшәп, бу дөньяда иманлы булып яшәп китәргә насыйп ит. Кемнәр хаҗга барган, хаҗларын кабул итеп, хаҗга бармаганнар хаҗга барырга насыйп итеп, хаҗда йөрүчеләргә исән кайтырга насыйп ит Аллаһ Тәгалә. Син генә Аллаһ Тәгалә шулай ясадың, җәннәттән куып чыгардың, җир шарына. Кемнәр үзе теләп, җәннәт юлына теләүчеләр, Коръән белән, сөннәт белән яшәп, туры юлга күнгәннәргә Аллаһ Тәгалә җәннәт белән шатлана. Ә кемнәр Аллаһ Тәгалә борылып, Коръәннән борылып, намаз укымаенча, дингә, дөньяга сатылып, шайтан юлыннан йөргән кешеләрне Аллаһ Тәгалә җәһәннәмнән сакласын Аллаһ Тәгалә. Безгә дә Аллаһ Тәгалә ул юллардан ерак кылып, сират мөстәкыйм туры юлга күндереп, тагы да үзебезне сиңа Аллаһ Тәгалә шушы Рамазаннан үзебезнең гөнаһларыбыздан, начар гадәтләребездән ташлап, икенче Рамазан аенда да тагы да ныграк сине хезмәт итеп, сиңа буйсынып, кол булып, Мөхәммәд галәйһиссәлам булып, аның холкына ирешеп, аның шәфәгатенә ирешеп, җәннәттә барыбызга да очрашырга озын сәламәтлек теләп, Байытып, бу дөньяда озак гомер биреп, бу дөньяда Аллаһ Тәгалә иман мөселман яшәп үтәргә насыйп ит. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва ахират хасанатан. Шушы бергә фитр садакын кабул итеп, кемнәр хәерләр салган, аларны Аллаһ Тәгалә кабул итеп, нинди ниятләре биргән, шул ниятләр өчен әтиләре, әниләре белән җир булып каберстанда ятканнарны Аллаһ Тәгалә апарып җиткереп, бу дөньядан Рәхмәтле бәндә булып яшәп китә насыйп итеп барыбызга. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина Раббана фирли ва ли валидайя. Амин. Аллаһу акбар. Рәхмәт барыгызга. Рәхмәт, рәхмәт. Фәридә апа, бәйрәм нихә? Әйбәт, Аллага шөкер. әле. Ничек үтте? Быел да Аллага шөкер үтте. Бөтенесе дә әзерләнеп килгәннәр. Шул хәтле рәхмәт, матур итеп менә пловлар пешерделәр. Өстәл тулы ризык, ул ирләр күмәк килгән, вообще искитмәле. Бик әйбәт. Молодец, һәммәсенә дә Фәнис тырыштырды, барсын да эшләде. Рәхмәт яусын барлык авыл халкына, бик рәхмәтле без. Елның-елында кайтып үткәреп торабыз бәйрәмнәрне. Тагы алдагы елларда да шулай итеп үткәрергә язсын уразаларыбызны. Фәрзән апа, бәйрәм ничек үтте? Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Киләсе Рамазан айларында күрергә насыйп булсын, бергә бер ураза торырга насыйп булсын, Алла бирсә, иншалла. Ничек үтте? Исәнлек белән. Әйбәт үтте, бик шәп. На высшем уровне, как всегда. Татарча итеп әйткәндә. Саймә апа, исәнмесез? Бәйрәм ничек үтте? Әйбәт кенә. Бәйрәм ничек үтте, сөйлә. Шәп, шәп. Фәния апа, бәйрәм ничек үтте? Син йөгереп киткән идең. Әйбәт, Аллага шөкер, гелән шулай җыелып торабыз. Алла бирсә, киләсе елларда күрергә язсын, насыйп итсен. Рәхмәт. Рәхим апа, исәнмесез? Бәйрәм ничек үтте? Рәхмәт, бик әйбәт, бик матур булды. Күңелле булды. Көн матур, кеше күп килгән. Миңнегөл апа, бәйрәм ничек үтте? Әйбәт, бик күңелле, күңелләр, күңелле, йөрәкләре бушанып калды. Аминовларга сәлам. Ләлә апа, бәйрәм ничек үтте? Бик яхшы, Аллага шөкер, бик матур үтте. Тагы? Не, шатланып торабыз. Тыныч. Резида апа, бәйрәм ничек үтте? Бәйрәмнәр әлхәмдүлилләһ әйбәт үтте. Аллага шөкер. Бер урынга өй алар. Роза апа, бәйрәмнәр ничек үтте? Ошадымы? Роза апа, бәйрәм ничек үтте? Аллага шөкер. Әйбәтләп уразалар тоттык, Аллага шөкер, киләсе уразаларга кадәр исән-сау яшәргә язсын. Сезгә дә, безгә дә. Рафил апа, бәйрәм ничек үтте? Ару, рәхмәт, зур итеп. Әминә апа белән бергә Роза апа үстерәбез әле менә бергә мактык. Бәйрәмнәр ничек үтте? Матур итте, рәхмәт зур итте. Фәнис матур итеп укыды. Кызлар матур итеп организовать итештеләр. Бик шәп булды. Пешергән әйберләр тәмле булды, Аллага шөкер. Тәмле итеп ашадык. Исәнлеккә саулыкка булсын. Амин. Үзегез Ике әби бай кайтып килә. Ураза гаетеннән кайтып. Каян кайтып киләсез? Ураза гаетеннән мәчеттән кайтып киләбез. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Уразалар тоттык.